Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Исәнмесез, кадерле тамашачыларыбыз. Күбрәк алырга теләсәң, күбрәк бирергә дә тырыш. Яратуыңны, кешеңне, вакытыңны, изге гамәлләреңне һәм алар сиңа артыгы белән әйләнеп кайтачак. Бәйрәмгә тиң җомга көне белән сезне әлеге көн һәр барчабызга да яхшы хәбәрләр генә алып килсен. Бүгенге җомга иртәсен күренекле мәгърифәтчебез Риза Казый Фәхретдиннең кыска гына вәгазы белән башлап җибәрмәкче булабыз. Әгәр берәү икенче кешене эт имүдә гаепләсә, үзе үк шул этнең икенче имиенә ябышып имәшәген көттә тор дип язган бөек хәзрәтебез. Һәм әлбәттә инде җомга тапшыруына керешәбез. Җомга вәгазендә Нурулла хәзрәт Зиннәтуллин дөньяның сынау йорты булуын бәян итәр. Дан, шөһрәт, байлык, дәрәҗә барысы да көл кебек юкка чыгачак. Юрист киңәшендә ишетербез, товар ярлыгындагы бәя кассадагы бәядән аерыла икән, нәрсә эшләргә мөмкин? Балаларның буш вакытын ничек үткәрү дөрес? Ниләр белән аларның шөгыльләндерү мәслихәт? Кешеләр элеклектән язны яңа тормыш башлану буларак кабул иткәннәр. 15-нче гасырга кадәр Рөстә нәкъ менә яз көне яңа елны бәйрәм иткәннәр. Ә соңрак шаян һәм күңелле итеп кышны озату һәм табигатькә җайлану һәм кояш җылысы алып килүче язны каршылау бәйрәме май чабу буларак барлыкка килә. Быел милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы. Димәк, безгә һәрбер елабыз да кадерле һәм тансык. Утрау шәһәрчегенә килгән һәр кунакны җыр бию белән зурлап каршылыйлар. Матрешки ансамбленә йөрүчеләр инде 16 ел буе мондагы бер бәйрәмне дә калдырмыйм. Әмма май чабу иң көтеп алганы диләр. Татарстанда бик күп разный народности и бөтен кеше үзенчә отмечает итә. Без бик жаратабыз бу масленица. Май чабу бәйрәме музыкаль бизәлеше белән дә аерылып тора. Монда җырлар, такмак, такмазалар яңгырый. Алар нигездә бәйрәмнең йолалары, очрашу, мәхәббәт, гаилә мөнәсәбәтләре хакында. Булачак уңышка багышланганнары да бар. Урыс җырларында, ансамбль җырларында җырлыйбыз. Күңелле, бик әйбәт, бик күп кеше җыела монда. Тарихчылар фикеренчә, май чабу бәйрәме тамырлары белән борынгы гасырларга ук барып тоташа. Христиан динен кабул иткәнче үк кешеләр көн белән төн тигезләшкән көнне билгеләп үткән. Шул рәвешле славян халкы кышны озата һәм язгы кырышларына әзерләнә. Настроение, конечно, праздничное. Монда шын бәйрәм рухы хөкем сөрә. Уеннар оештырып, без күңелләшеп кына калмыйбыз, кышны озатып, язны да каршы алабыз. Менә бу Матяны уены безгә көньяк төбәкләрдән килгән. Элек шулай дип иң якын дусларны йөртә торган булганнар. Кружимся в одну. Казанда итек уены бик популяр булган. Анда халкыбыз хәзер дә бик яратып катнаша. Май чабу бәйрәмендә борынгыдан калган гадәт буенча атларга да зур урын бирелә. Дөрес, фольклор белгечләре алар Идел буе халкы бәйрәмнәрендә генә катнашкан диләр. Гадәттә бу көннәрдә тау шуганнар, ә Казанда таулар аз булу сәбәпле бездә ат җигеп урам әйләнгәннәр. Например, в Казанских известиях 1811 года. Әйтик, 1811 елда нәшер ителгән Казанские известия газетасында атлар җигеп, җырлар җырлап урам әйләнү турында мәгълүмат бар. Анда Казанда биек таулар булмаганга күрә атлы чанада йөрү гадәте кергән дип язылган. Ягъни шул рәвешле тау шуын алыштырганнар. Бәйрәмнең иң көтеп алынган һәм тәмле өлеше кайнар белен һәм кыймак белән сыйлану. Традицион белен рецепты мондый: бер савытта йомырка, шикәр кымы һәм тузны кушып болгатырга, 100 мл сөт салып, кабат болгатасы, он һәм сода өстәп яхшылап бутарга, табаны майлап җылытырга, белен камырын юка гына итеп салып, ике яклап уртача утта кыздырырга. Традиция буенча май, бал белән генә биргәннәр, икра белән биргәннәр. Без инде үзебезнең икенче төрле яңа продукт белән, икенче төрле итеп, үзенчәлекле итеп ясап, кыймак белән кешеләрне ясап сөйлибез шуның турында. Май чабу бәйрәменнән соң ук православие дине тарафдарлары өчен 40 көнлек бөек ураза башлана. Шуңа бәйрәм көннәрендә сыйлану гадәте кергән. Бәйрәм вакытында утрау урамнары буйлап карашкы күтәреп тә йөрделәр. Шунда ук аны яндыралар да. Бу бәйрәм ахырына якынлашуны аңлата. Карашка әлеге очракта кышны да барлык иске борчу мәшәкатьләрне дә символлаштыра. Огонь это вообще всегда. Ут һәр вакыт чистарынын аңлата. Карашкыны бөтен кайгылар, борчулар ут белән янып бетсен өчен яндыралар. Утрау шәһәрчегеннән Рания Абдрахманова, Рамил Шайдуллин, Вадим Илларионов. Яңа гасыр каналы.
Чуваш алфавитын уйлап табучы Иван Яковлевич Яковлев тууына 175 ел. Шул уңайдан студиябызга кунак чакырдык. Төбән Кама Чуваш гимназиясының татар теле укытучысы Алсу Салихова белән әңгәмә кырабыз. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн. Иң беренче сорау, кем ул Иван Яковлев дигән сораудан башлыйгар? Иван Яковлевич Яковлев ул мәгърифәтче, миссионер, укытучы һәм тәрҗемәче дәген. Шулай ук язучы, фольклорчы булган. Ул халык мәктәпләрен оештыру белән шөгыльләнә. Һәм инде иң төп аның бу миссиясе Чуваш алфавитын булдырган. Үзе ул Татарстанның Тәтеш районында туган булса кирәк. Ул Тәтеш районында туган, гади крестьян гаиләсендә туган. Бер 3 көн туганна 3 көн булган, әнисе үлеп киткәнен һәм аны Пахомовлар дигән гаилә үзләренә алып тәрбия бирәләр, үстерәләр үз балалары кебек итеп. Һәм тәрбия генә түгел инде, эшкә дә өйрәтәләр аны. Бүгенге көндә дә әлеге алфавит актуальмы? Бүгенге көнгә актуаль. Чуваш гимназиясында шул алфавит белән балалар чуваш телен өйрәнәләр. Мәсәлән, башлангыч класста 4 сәгать аларның, урта классларда 2 сәгать һәм олы классларда шулай 2 сәгать. Чуваш гимназиясында менә сез эшли торган гимназиядә укырга теләүчеләр күпме чуваш балалар бармы? Чуваш менә безнең гимназиядә чуваш балалар гына укымый, бөтен милләт балалары да укый. Шәһәрдә кемнең теләге бар, килеп анда укырга була. Күбесенчә инде чуваш балалары катнаш семьялардан, рус, татар, чуваш, рус, чуваш, менә шундый гаиләләрдән дәген балалар күп. Әмнә Иван Яковлевның искә алу чаралары, аны искә алачаклармы, төрле чаралар үткәреләчәкме? Әлбәттә, гимназиядә бик матур чаралар үтә, һәм шулай ук аны бик нык хөрмәт итәләр, һәм менә апрельнең 21-дә аның исеме белән исемләнгән конференция булачак, узачак. Анда инде төрле мәктәпләрдән, районнардан килеп үзләренең чыгышларын ясаячаклар балалар. Иван Яковлевичның Самарада ирләр гимназиясендә белем алуы билгеле. Аның менә мәгърифәтчелек эшчәнлеген бераздан әйтеп үттегез. Ул чуваш фольклорын өйрәнгәнме, әллә Идел буе халыкларының башкаларында иҗатын өйрәнгәнме, эшчәнлеген нәрсәдән гыйбарәт? Гимназияны бетергәч, җир үлчәүче булып эшли башлый. Һәм шул вакытта ул төрле милләтләрнең чуваш, рус, удмурт, мордва, аларның гореф-гадәтләрен өйрәнә. Тормышларын менә шул вакытта ук өйрәнә башлый. Аңа ул вакытта 12 яшь була. Ул бик шәндер генә малай булса дагы, аның белемгә омтылуы бик нык була. Иван Яковлевич Яковлевның иҗади мирасы бүгенге көндә дә менә шул балалар аша бүген дә яшәвен дәвам итә. Әлбәттә, яшәвен дәвам итә, балалар кызыксыналар. Аның васыятләре бар һәм шул васыятләре буенча бу гимназиядә яшәргә тырышалар. Минем берничә васыятын әйтеп китәсем килә. Ул әйткән, мин барлык чуашларны укырга өйрәтү турында хыялландым дигән. Грамота бар нәрсәнең нигезе. Грамота чуашларга рус телен яхшы өйрәнергә мөмкинлек бирәчәк. Грамота наданлык белән көрәшү чарасы. Грамотаны белү авыл кешесенә җир эшкәртүгә дә комачауламый дип әйткән. Һәм фәнне 2 яки 3 милләт вәкилләре генә түгел, бөтен дөнья җирдә булган барлык халыклар галимнәре алга этәрә дип әйткән ул. Һәм тагын бер васыяте, яхшылык эшләргә ашыгыз дигән ул һәрвакытта, игелекле булыгыз. Игелек кешелекнең төп сыйфаты һәм игелек ул кешелеклелек дип әйткән. Һәм ул инде һәрвакыт менә гаилә белән тәрбияләгән, Ходай белән тәрбияләгән менә шундый кеше булган ул. Менә каршыгызда бик кызыклы китап Лев Кураковның Прометей из Чуваш дип атала. Димәк, аны менә чыннан да Чуваш халкының Прометей дип атаганнар үз замандаймы? Бу бик зур бәя. Шушы китап, менә шушы китапта инде
менә шул мин әйткән васыятләр, иң беренче шул васыятләрдән башлана бу китап. Һәм аның турында монда Барлык мәгълүмат та бар. Барлык мәгълүмат та бар, фотолар да бар монда, бик әйбәт китап. Халык мәгарифен уйлап дигән менә тагын бер аның үзенең әсәрләр җыентыгыдыр дип уйлыйм. Биредә менә аның портреты да китерелә. Һәм аның шул өлкәгә багышланган хезмәтләре, сүзләре, фикерләре. Бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә шундый батырларыбызны, фидакарларыбызны барлап яшик. Һәрбер милләтнекен. Уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле кунагыбыз белән саубуллашабыз һәм тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Хәзерге заман балаларының көн тәртибе бик тыгыз. Алар иртән мәктәпкә, аннары түгәрәкләргә, аннан соң репетиторга, кичен спорт секцияләренә баралар. Бу кадәр кысан көн тәртибеннән бала чакның күңелле мизгелләренә, сыйфатлы ялга һәм әти-әниләре белән сөйләшүгә аларның гадәттә вакыты да, хәле дә калмый. Баланың уеннан мәхрүм ителүе, буш вакыты булмау аңа ничек йогынты ясыйсың? Бүгенге сүзебез шул турыда. Киченә балаларның иң мөһим эшчәнлеге ул уен. Балалар уен аша дөньяны танып белергә өйрәнә. Уен аша алар дуслашырга өйрәнәләр, конфликтларны чишәргә өйрәнәләр. Әгәр дә балаларның ничек уйнаганына, нинди уеннар уйнаганына, кемнәр белән уйнаганына һәм дустана мөнәсәбәттәме алар талашмыйча гына уйный беләләрме, алар карап торсаң, аларның иҗтимагый мөнәсәбәтләре нинди булганын, эмоциональ хисләрен күрергә була. Һәм уен ул 7 яшькә хәтле аеруча төп эшчәнлек балаларның. Эльвира ханым үз укучыларына тәнәфес вакытында файдалы уеннар уйната. Әлеге уеннар баш мие эшчәнлеген яхшырта, балаларны акча белән эш итәргә өйрәтә. Уен барышында һәр баланың холкы ачыклана, аның киләчәктә кем булырга сәләтле икәнлеге беленә. Күбесе 10-ар, 8-әр, 7-шәр түгәрәккә бирә баласын. Вакыты да калмый баланы уйнап үсәргә. Баланы бала чактан мәхрүм итәләр. Менә мин әйтер идем, сез балалардан сорыйсызмы? Телиләрме алар монда йөрергә? Алар сәләтлеме бу түгәрәккә йөрергә? Чөнки әгәр дә бала белән киңәшләшмисең икән, баланың фикерен сорамыйсың икән, киләчәктә үз фикере булмаган, сайлап ала белми торган, әйбәт ихтияр кеше сынган шәхес тәрбияләргә мөмкин. Шуңа күрә мин әти-әниләргә әйтер идем, мондый моментларда балаларыгыз белән сөйләшегез дип инде. Балаларның да үз фикерләре булырга мөмкин, үз теләкләре булырга мөмкин. Шулай итеп тагын бер киңәшем бар. Һәр көнне балагыздан бер сорау сорарга онытмагыз. Син бүген бәхетлеме? Бала белән сөйләшмичә, аның фикерләре белән килешмичә башкарылган тәрбия дөрес тәрбия түгел. Балаларыбызны үзебезнең проекцияләр, чынга ашмаган хыяллар өчен тагын бер мөмкинлек итеп кенә түгел, аерым шәхес үз фикере, үз карашыннан чыгып әйтелгән төпле сүзе булган кеше итеп үстерик. Апрель ахырында Казанда 30-нчы ягымлы яз татар милли мәдәнияте яшьләр фестиваленең конкурс көннәре узачак. Ул Татарстанда милли мәдәниятләр һәм традициялар елына багышлана. Фестиваль музыка, хореография, театр, этно юнәлешләр буенча үткәрелә. Гаризалар 17 апрельгә кадәр кабул ителә дип хәбәр итә Казан башкарма комитеты. Дөньяда нинди яңалыклар бар икән, без аларның гадәттәгечә иң кызыклыларын барлыйбыз. Кытайның Гуандун провинциясендә ананас уңышы җыялар. Кадрда тропик җимешләр үскән ананас плантациясенең гаҗәеп зур кырларын күрергә мөмкин. Җыючылар һәр җимешне җентекләп тикшерә, аның сыйфатына игътибар итә. Кайбер туристлар фермада ананасны татып та карый ала. Җимешләрне төргәннән соң сату өчен җирле базарга озаталар. Плантация хуҗасы Сяо Вэй һава шартлары аркасында уңышның сыйфаты алдагы елларга караганда бераз түбәнрәк булуын әйтә. Сюйвэнь Кытай ананасларының туган иле санала. Масса күләм мәгълүмат чаралары мәгълүматы буенча, һәр 3нче тропик җимеш нәкъ монда үсә икән. Җирле фермерлар елына 700 тонга якын ананас үстерә. Җирлекнең дымлы тропик муссонлы климаты, кояш яктысының күплелеге, тимергә бай туфрак һәм ИЭС хакимиятенең бизнеска актив ярдәме фермерларга мул уңыш алу өчен бөтен шартлар тудыра. Ананас кырлары шулай ук бөтен дөнья туристлары өчен дә популяр юнәлеш булып кала.
Лиссе шәһәрендә урнашкан Кекенхоф Король паркына, икенче төрле аны Европа бакчасына дип тә йөртәләр, меңләгән турист агыла. Алар ләлә һәм нарцисс чәчәкләренең матурлыгын күреп калырга ашкына. Мин монда 3нче ел рәттән киләм, бик ошый миңа. Киләчәктә дә мин монда кабат килеп, бу матурлыкны, бу гүзәллекне күрермен дип ышанам. Виктория күптән бу чәчәкләр плантациясендә йөрергә хыялланган. Шуңа күрә Кекенхофка килү белән велосипед алып чәчәкләр диңгезенә чумган. Бөтен кырлар да чәчәк атып бетмәгән дип борчылган идек, ләкин безгә бәхет елмайды. Без нәкъ чәчәк ату чорына туры килдек. Кекенхоф Король чәчәкләр паркы 32 гектар мәйданында урнашкан дөньядагы иң зур суганлы үсемлекләр бакчасы. Аның бөтен территориясе диярлек йөзләгән ләлә төрләре, шулай гиацинт, крокус, бөҗер һәм мускари чәчәкләре белән капланган. Паркта барлыгы 7 миллионга якын чәчәк үсә. Европа бакчасы ел сайын март ахырыннан май азагына кадәр кунаклар өчен ачык. Әмма паркның бөтен мәхәббәтлеген күрү өчен сәяхәтне апрель уртасына, май башына планлаштыру яхшырак. Рамазан айының соңгы 10 көнлегенә кердек. Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам ураза тотыгыз һәм сау сәламәт булыгыз дип боерган. Ураза тоткан кеше үзенә хуҗа булырга өйрәнә. Кешенең нәфесе ач торудан куркып, син моны булдыра алмыйсың дип куркыта. Нәфескә буйсынып яшәгән кеше аның кылына әйләнә. Аллаһ Тәгалә кешенең көче җитмәс нәрсә буермас, бер тауны икенче урынга күчерергә кушмас. Нәфесне җиңеп ураза тота алсаң, аның кылы булудан туктарсың. Җомга вәгазен дәвам итик. Кирәкле насихатлар, күркәм вәгазләр ишеттербез. Аъузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Адәм баласы дөньяга елап туа. Әлбәттә, елап тугачтан дөньяда үзенә күрә безне мәшәкатьләр, борчулар белән көтеп торган дигән фикер килә башыбызга. Һәм ул чыннан да шулай. Көн артыннан көн туа, һәр көн үзенең борчуын, мәшәкатен китерә. Кай вакытта шушы борчу мәшәкатьләр бер күтәрә алмаслык авыр булалар. Беркем хәл итә алмаслык, һәм дә инде беркем булыша алмаслык була. Мәсәлән, давалый алмаган авырулар булырга мөмкин. Я булмаса, күтәрә алмаган хәсрәтләр бу вакытта әллә таныш прокурорларың, депутатларың, чиновникларың да булыша алмый. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай дип әйтә дә безгә. Дөнья ул ләгънәт кылынган урын ди. Ад-дөнья малгунатун, малгунун ма фиха. Дөнья ләгънәт кылынган һәм дөньядагы бөтен әйбердә ләгънәт кылынган ди. Буларга өметләнеп, нәрсәдер көтеп яшәргә файда юк ди. Ләкин шулай да башыбызга төшкән борчуларны, хәсрәтләрне хәл итәргә, чишәргә кирәк. Чөнки ләззәт мизгел булса да бу дөньяның рәхәтлеген күреп каласыбыз килә. Һәм әлбәттә моның чыгу юлы бар. Без Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать итәбез. Куллар күтәреп, үзебез генә калган вакытта, хәтта Алла юк дип йөргән кешеләр дә кеше күрмәгәндә Аллаһ Тәгаләгә иреннәрен пышылдатып мөрәҗәгать итәләр. Я Аллам, я Раббым, булыш, ярдәм ит. Шушы мәшәкатемне, шушы мәсьәләләремне хәл ит, шифа бир, дәва бир дип Аллаһ Тәгаләдән сорыйлар. Менә шушы дугаларыбызны кыла торган иң кулай вакыт, иң кабул була торган вакыт Рамазан айы. Чөнки Рамазан айында Аллаһ Тәгалә көндезге вакытта безнең уразаларыбызны кабул итә. Һәм шулай ук төнге вакытта да. Башка айларда дуга кабул була торган сәгатьләр була. Рамазан айы ул тулайым 24 сәгать дуга кабул була торган вакыт. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, ураза тоткан кешенең дугасы кабул була ди. Рамазанда кеше ураза тота. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә, кич белән ди, мин адәм балаларына ди якынаям ди. Һәм сорыйм, тәүбә итүче юк микән? Гафу сораучы юк микән? Я булмаса, берәр әйбер сораучы юк микән? Мин бирер идем, кабул итәр идем, тәүбә итәр идем дип, менә шулай итеп Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә. Һәм ахыр чиктә Аллаһ Тәгалә кабул итәргә әзер һәм бирергә әзер. Үзе мөрәҗәгать итә, сорагыз ди. Шуңа күрә дә Рамазан айы җитеп тә, менә шушы үзенең борчу мәшәкатьләрен хәл итә алмаган кеше һәм Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итә алмаган кеше бик күп нәрсәне югалта. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кеше югалтуда ди, хәсрәттә ди,
Әгәр Рамазан җитеп тә Аллаһы Тәгаләнең нигъмәтләрен ала алмаса ди. Менә шушы нигъмәтләрнең берсе Аллаһы Тәгаләгә дуга кылып, борчу мәшәкатьләребезне хәл итү. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Җомга көне хәйр көне сәхифәсенең даими кунагы Зәкәт Хәйрия фонды хезмәткәре Динар Зыядинов белән әңгәмә корабыз. Ассаламу алейкум, Динар. Ассаламу алейкум, Динар. Рамазан ае дәвам итә, санаулы көннәр генә калып бара. Менә шушы ай вакытында ярдәм итәргә теләүчеләр күбрәк булдымы? Әйе, Зәкәт Хәйрия фонды без әйткәнебезчә бит инде изге Рамазан ае, изге гамәлләр ае дигән марафон кысаларында инде дин нәзарәтебездә ул марафонны игълан иткән иде. Бездә ул марафон инде шул Зәкәт Хәйрия фонды белән дә бергә бара. Һәм шушы марафон кысаларында без 20 бала, 20 олы кешегә ярдәм итәргә алындык инде. План шундый куйдык, максат. Аллаһка шөкер, менә бүгенге көндә инде 10 балага теге җыю ябылды дип әйтсәк тә була. 10 балага җыелды, ләкин әле 10 балага калды. Һәм инде теге Алла бирсә инде аларга да ябып өлгерәбез дип өметләнәбез. Инде әле вакыт бар бераз. Инде олыларга әлбәттә бераз авыррак җыела, чөнки күпчелек кеше бит инде балаларга бераз рәхимлерәк, ничектер балаларын күбрәк ярата дип әйтәбез, авыру балалар дип инде. Олы кешеләргә менә шулай ук мохтаҗларга, алар арасында авырулар да бар, аларга да бераз ярдәм кирәк инде менә шул гына. Олы кешеләргә әле җыелмый бик. Булай, әлхәмдүлилләһ, көнләп җыела, азык-төлек җыелмасы, без 500 азык-төлек җыелмасы өләшәбез дигән идек, ансы планы үтәлгән инде, Алла бирсә. Тагын шул республикаларның ифтарга инде шулай ук һәм гомумән Зәкәт Хәйрия фонды үзе оештырачак ифтарларга инде шулай ук без әлегә җыюлар алып барабыз. Ярдәм итәргә теләгән кеше кушыла инде. Әлхәмдүлилләһ, барысы да. Фитр садакаларын сезгә китергә мөмкин. Әйе, фитр садакасына да анда безнең сайтыбызда барысы да бар. Иншалла, матур гына эшләр бара һәм алга таба да шулай дәвам итсен дип телибез. Бүген кайсы балага ярдәм итәбез? Бит әле адреслы ярдәмдә башкарабыз һәрбер балага. Әйе, менә шушы Рамазан ае изге гамәлләр ае марафоны кысаларында без 20 балага җыю игълан иттек. Һәм менә аларның берсе безнең Вәлиев Гамран, менә фотосы да бар, әнисе белән төшкән. Ул инде хәзер аңа 6 яшь, менә фотосурәттә кичкенә генә күренсә дә, аңа 6 яшь. Һәм инде ул йөри дә алмый, утыра да алмый. Аның мәшәкате нидә? Аның диагнозы инде ДЦП. Ләкин ул ДЦП каян килеп чыккан? Менә шундый нәрсә бар икән, качан теге укол кадаганда, теге тиз генә кадасалар уколны, аның зыяны бар икән. Һәм менә шушы бала корсакта булганда, әнисенәме укол кадаганда, ничектер шушы балага зыян тие. Русча әйткәндә внутриутробный була инде. Һәм инде ул баланың анда бөйрәләренә, миенә, кан әйләнешенә зыяннар килә ничектер. Һәм инде Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире белән шулай итеп инде менә бала туа, әнисе туганда шулай мәшәкатьләр, авырулар килеп чыга. Һәм инде ошбу баланы әнисе теге бик тырыша инде башкалардан калышмасын дип реабилитацияларга йөртә, тернәкләндерүләргә йөртә инде. Һәм бездә инде шушы гаиләгә ул бит реабилитациялар хәзерге вакытта теге юнтырмый, арзан түгел. Ул бер реабилитация ким дигәндә 70-80 мең тора инде. Бездә инде менә шушы бераз инде шул балага ярдәм итәргә алындык, чөнки аның хәле чынлап та бик җиңелләрдән түгел. Аның әнисе анандан аерылып та китә алмый. Һәр даим аның белән генә булырга тиеш. Менә авыру бала булса, бит инде шундый нәрсә, теге бер кая китә алмыйсың. Әле сәламәт бала булса да кичкенә булгач, бер кая китә алмыйсың. Авыру бала булгач ул даими. Аннан соң безнең нинди мәшәкать әле ул да булса, менә балалар ярый, балалар кичкенә булганда дәүләтебез дә инде 18 яшь тулганчы елына 1-2 реабилитацияны түли үзейме. Ләкин теге 18 яшь тулгач инде аларда бөтә шуңа күрә бөтен әтиәниләр бала чакта ук тырышалар, бөтенсен инде нитеп калдырга, алга барышны тизрәк таратырга. Без дә менә рәсемнәрне караганда күрдек, Гыймран белән шөгыльләнәләр, аның тартылу, сузылу, төрле күнегүләр, төрле аппаратлар дигәндәй. Димәк, аңа ничек ярдәм итеп була ысулларны кабат искә төшергән? Иң гади һәм иң кулай ысул ул да булса безнең сайтыбыз аша zakat.com сайтына керәдә кеше. Анда бар төрле бүлекләр, анда закатны да түләү бүлекләре һәм башка русча помочь дигән җиргә басабыз. Һәм инде анда чыга төрле кешеләргә җыюлар, сбор дип атабыз инде. Сборлар һәм инде төрле кешеләргә дә, проектларга да, ифтарга да, фитрга да, фидиясе дә шунда, барысы да шунда. Һәм анда Вәлиев Имран исемле балага да җыю алып барыла.
анда басып, инде онлайнда түләп була, онлайнда аңа ярдәм итеп, шулай анда күрсәтелгән карта номерына күчерү ысулы һәм инде күрсәтелгән СМС аша. СМС аша инде ул да булса 7715 кыска номерына без инде закат сүзен язабыз да, буш ара калдырып кирәкле сумманы күрсәтәбез. Әгәр дә инде суммасын күрсәтмәсәк, 50 сум алачак. Адресыбыз Казан шәһәре, Тукай урамы 89. Зиннур Хөснияр татар балалар әдәбияты өлкәсендә иң актив авторларның берсе. 1996-2004 еллар арасында аның кече яшьтәге балалар өчен 5 китабы басылып чыкты. Күптән түгел генә Зиннур Хөснияр иҗатына багышланган «Очар кошлар юлын эзләр» дигән икенче ачык шәһәр фәнни эзләнү конференциясе дә үтте. Әдәбият сөючеләргә Зиннур Хөснияр әсәрләреннән өзекләр укылды, укучылар тарафыннан сәхнәләштерелгән күренешләр тәкъдим ителде. Һәм шунысын әйтергә кирәк, мәктәп укучыларының һәр бер язучының иҗатына карата, әдәби хәрәкәткә, гомумән әдәбият тормышына карата шундый фикер туплавы яшь тәнкыйтьчеләрнең мәйданга килүенә дә сәбәпче булыр, иншалла. Казан шәһәренең 171-нче мәктәбендә сәхнә журналының баш мөхәррире Зиннур Хөснияр иҗатына багышланган «Очар кошлар юлын эзләр» дигән икенче ачык шәһәр фәнни эзләнү конференциясе узды. Әлеге конференциядә чыгыш ясаучылар Зиннур аганың әсәрләрен укып, аларны анализладылар, төрле фикерләр белән бүлештеләр. Бүген безнең мәктәбебездә икенче ел инде рәттән шәһәр фәнни гамәли конференция, ул Зиннур Хөснияр исемендәге конференция үтте. Бүгенге конференциянең төп максаты ул менә без балалар белән татар әдәбияты программасында инде бакыйлыкка күчкән язучыларның әсәрләрен укыйбыз, аларны өйрәнәбез. Ә менә Зиннур Хөснияр ул бүгенге көндә, ул безнең арада, аның әсәрләре бүгенге яңа көн сулышы белән сулый дип әйтеп китәм. Һәм менә балаларга менә ул безнең мәктәбебезгә килә, менә без аны күрәбез, аның белән танышабыз дип әйтү, менә аның әсәрен әйдәгез әле укыйк дип әйтү, менә ул үзе бер рәхәтлек бирә, балаларда кызыксыну уята. Монда безнең тәрбиячеләр һәм укытучылар фәлән Хөсниярның фәлән әдәби әсәре нигезендә дәрестә файдалану, ничек итеп файдалану була. Ничек итеп ул хакта сөйләп, балаларның игътибарын җәлеп итеп була, әхлак тимесенә, тәрбия тимесенә. Шул хакта алар үзләренең фәнни тикшерү эшләрен тәкъдим итәләр. Менә әле яңа гына минем рәхәт дигән новелла буенча шушы 171-нче гимназия Лилия ханымның чыгышы булды. Мен аның үзенә дә әйттем. Бу минем хикәя караганда да бик кичлерәк булган дибеме? Шул кадәр кызык, аптырап тыңлап утырдым. Әдәбият математика дәресләрендә, химия дәресләрендә дә, физика дәресләренә дә килеп кергә тиеш. Ни өченме? Чөнки 45 минут барган дәрестә, мисал өчен химия дәресендә, шуның 1 минут ярымында әхлакка, әдәбиятка укытучы багышлый ала икән, аны о хакта мисаллар китереп әйтеп китә икән, бу зур тәрбияви әһәмияткә ия булачак. Мисал өчен бер шаяртып кына кызык итеп әйтәм, мәхәббәт үсеннән да бер караганда химик реакция кебек, име? Химия дәресендә мисал өчен укытучы, име, менә шулай дип әйткән, шул әсәрдәге шул герой дип, име, бер кызыксындырып китсә, аның фәненә, аның химик элементларына балаларның кызыксынуын тагын да артыр иде. Шуңа күрә әйтәм, киләчәктә без bütün фәннәрендә, хәтта мәктәпкә кадәр балалар бакчаларында дәресләрне әдәбият нигезендә уздырырга тиешбез. Рамазан айында Самар өлкәсенең Сызран шәһәрендәге Озан мәчетендә балалар өчен Коръән уку конкурсы узды. Яшь мөселманнар Коръән уку осталыгын күрсәтте, аларга бүләкләр тапшырылды. Бу хакта Самара татарларының сайты хәбәр итә. Милләттәшләребезнең тормышындагы башка дини яңалыклар хакында гадәттәгечә Дугалы җиһан сәхифәсендә бәян итәрбез. Сүз хезмәттәшебез Ләйсән Гайнуллинага рәхим итегез. Хәерле көн, мөхтәрәм дин кардәшләребез, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Изге ай Рамазан айы бара. Мөселманнар яшәгән дөньяның барлык почмакларында кичке ифтарлар үткәрелә. Ифтар үткәрү дин кардәшләребезне чакырган кунакларны берләштерә. Аларга аралашу, бер-берсенә ярдәм итү шартларын тудыра ди. Томск өлкәсендә бу зур мәҗлесне оештыручы Ак Җәмигъ мәчете имам-хатибы Нурулла Турсынбаев. Быел Томскта зур ифтар ничек узган, үз хәбәрчебез Елена Сафиуллина дәвам итәр. Ифтар һәр вакыт көтелеп алынган зур бәйрәм кебек, дин кардәшләр өчен ел буе көтелгән Рамазан аенда күңелле күрешү урыны. Томскидагы зур ифтар уздыру урыны быел яңа урында, заманча залда үткәрелә. Төрле яшьтәге һәм төрле милләт кунакларын җыйдылар. Бу зал
bir 15 gün tamında zat açıldı. Hocası Tacik malay. Açılgaçtan kelip söyleştik. Ol da bek şatlandı aytagır. Menin tileganim бар idi şulay işlerge. Närsege sabab Ramazan ayında bütün Müslümanlar munda jila dep bek şatlandı. Ишан göre biz ушул зазоз барабыз эми. Демегенде bu чиста урын неме Я всегда мечтал, чтобы открыть такое заведение. Мин һәр вакыт шундый ресторанны ачу турында хыялландым. Барсы да чиста, хәләл, кешеләрне сөендерәбез. 2 ел дәвамында 15 төзүче бу бинада ремонт үткәргән. Һәм хәзер исламда кабул ителгәнчә 2 залда ир-атлар һәм хатын-кызлар аерым урнашкан. Бүген менә миңа Алла Тәгалә бирде шундый байлык, шундый рәхәт, мондый матур залда ифтарны уздырырга. Бүген мөхтәрәм мусулманнарның зур байрамы. Бу байрамда безгә Аллаһ Тәгалә насыйп иткән үзебезнең ичебезне белергә. Үзебез ничек торабыз, ничек күршеләр белән торабыз, кемгә телебез дия, шул эшләрне безгә төзәтергә насыйп иткән ай бу. Оештыручылар барысын уйлаганнар. Хатын-кызлар ир-атлар залында сөйләнгән бар мәгълүматны тыңлап, трансляция аша күзәтеп утырды. Татар Каргалысы авылының Нур мәдәни мәгариф комплексында кечкенә кызлар һәм аларның әниләре өчен ифтар уздырылган. Бәхет нурлары балалар үзәгенә төрле яктан тәрбия алучы сабыйлар өчен оештырылган ифтар беренчесе. Әлеге ифтарда 130лап мөселман катнашкан. Бу хакта Оренбург өлкәсеннән Фируза Абсалямова сөйләр. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Гүзәлия Ямбулатова үзәктә 7 яшьтән алып, 17 яшькәчә булган. 200-гә якын кыз баланың берсе. Гаиләдә ул иң кичкенәсе. Бәхет нурлары исеменнән күренгәнчә, бу белемгә рухи байлыкны арттыруга омтылу теләге булса, гаилә барысының да нигезе. Biz Tatar avылында туып үскәнгә күрә, әлегелектән аш-су пешерергә өйрәнәбез бит инде бәләкәйдән әниәр белән бергә. Шул кызларым да миңа бәләкәйдән булышалар. Менә сезнең гаиләгездә, семьяда кемнәр ураза тота? Әни, әтим, мин, апай. Балалар ифтарда бәйгеләр, шигырьләр, рәсемнәр, сәхнә әсәрләре аша Рамазан аеның нинди изге эшләр башкара торган ай булуын җиткерәләр. Үзләренең әниятиләренә ярдәм итәргә, әби бабайларына, күршеләренә елмаюда, әйбәт изге сүз әйтүдә ул садака дип санала. Аллаһ Тәгалә каршысында бик саваплы эш дип. Бәйге булгач, җиңүчеләрсез дә булмый. Сагдеева Карина сделала вот такое дерево добрых дел. Есть подарочек? Спасибо. Шундай рәсем төшерде кызым. Менә кул эше эшләде. Яхшы эшләр тирәкне безгә әтиебез кисеп алып кирде. Боярга үзе бояды, төшерергә абыйсы төшерде. Бу безнең гаиләбезнең эше. Кызлар гаиләдә кемнең уразада булуын яхшы белә. Кайберләре инде үзләре дә ураза тота. Мин тотам уразаны, минем әни тота, әти тота, әби, бабай тота. Апай, әбиләр, әни тота. Кызлар бер-берсенә бүләкләр әзерләде. Ләкин сабыйлар кем нинди бүләккә ия буласын алдан белми. Ифтарның күңелле мизгелләре әлбәттә бүләкләр алу булды. Бу юлы Бәхет нурлары балалар үзәгендә ифтарда әниләре белән кечкенә кызлар катнашса, чираттагы ифтар икенче төркемгә йөрүче зур кызлар һәм аларның әниләре өчен булачак. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматларым менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Көндәлек тормышта бәхәсле хәлләр еш туып тора. Кайберәүләрен юристсыз хәл итү дә мөмкин түгел. Эштән кайтканда без көн сайын кибет аша кайтабыз. Товарның ярлыгындагы бәя белән кассадагы бәя арасында аерма бар икән, кемгә дәгъва белдерергә, кем моның өчен җавап бирә? Юрист киңәш сәхифәсе. Хәерле иртә, хөрмәтле тамашачылар. Без бүген бер кызыклы темага тукталып китербез. Күп кенә очракта менә безнең әйтик кибеткә кергәч, без кассага бару белән
башка бия икән билгелибез. Әйтик, мәсәлән, анда сез берәр товарны сайлаганда, аны мәсәлән ташама белән күрәсез, инде кассага баргач сезгә башка бия белән сатырга телләр. Ул очракта нәрсә эшләргә кирәген һәрбер кеше белергә тиеш. Нәкъ менә шуның турында без сөйләшеп китәрбез. Күп кенә очракта инде кассага барып җиткәч, менә бу кассир бар бит инде, алар бу ташама буенча сатмыйбыз, шинбез буенча сатабыз, чөнки без аны алмаштырырга өлгермәдек дип тә әйтергә мөмкиннәр. Ләкин ул очракта сезнең хакыгыз бар, менә бу ташама белән әлеге товарны алырга, чөнки безнең законда да күрсәтелгән, безнең сатучы менә бу үзенең сата торган товар турында бөтен информацияны, дөрес информация бирергә тиеш дигән. Шуңа күрә инде безнең менә бу ценник дип әйтәбез бит инде, бәя куелган кәгазь, ул безнең публик яктан оферта дип бара инде. Шуңа күрә анда дөрес информация булырга тиеш. Һәм сезгә сатучы менә шул күрсәтелгән бәядән сатырга мәҗбүр дип әйтергә кирәк. Һәм әгәр дә инде мәсәлән, кассир шул бәядән сатырга шулай инде теләми икән, ул очракта инде сез администраторга мөрәҗәгать итә аласыз. Шундай да хәл булырга мөмкин. Әйтик, мәсәлән, сез инде түләдегез, өйгә кайткач кына мәсәлән, күрдегез ди әлеге менә бу ялгышны. Ул очракта инде сез шулай ук барып мөрәҗәгать итеп, менә аның ул сумманың аермасын сорарга мөмкинсез. Шулай ук әйтеп китәргә кирәк. Мәсәлән, сез администраторга мөрәҗәгать иттегез ди, ул очракта инде әгәр дә ул инде бернинди дә сезгә ярдәм итәргә теләми икән сезгә, ул очракта инде сез шулай ук претензия язарга мөмкинсез. Ул претензияны сез аларга калдырырга мөмкин, яисә инде икенче юлы шулай ук почта аша инде аларның юридик адресына җибәрергә мөмкинлегегез бар. Әгәр дә инде алар хәтта менә бу претензияга да ничек тә булса җавап кайтармыйлар икән, ул очракта сез судка мөрәҗәгать итәргә мөмкинсез, яисә шулай ук Роспотребнадзорга барырга мөмкинлегегез бар. Игътибарлы булыгыз, үзегезне алдатмагыз. Кояшлы Үзбәкстан якларына сәяхәт тәкъдим итәбез. Анда инде бар тирәлек яшеллеккә күмелгән. Агачлар чәчәк атып утырам. Хәбәрчебез күптән түгел генә Ташкент шәһәренең Җәмигъ мәчетендә булып кайтты. Биредә Ислам мәдәнияте музее да урнашкан. Мәчетнең ишек алды зур Һиндстаннан алып кайтылган сандал агачынан ясалган колонналар урнашкан. Мәчетнең бизәлешендә Ташкент шәһәренең тарихы да чагыла. Ул Хәзрәте Имам мәчете дип атала һәм хезмәттәшебез Алия Сәлимҗановадан көнләшергә дә мөмкин, чөнки ул үз күзләре белән бу гүзәллекне күреп, үз куллары белән әлеге видеоматериалны төшереп кайтты. Ташкент шәһәре үзәгендә тарихи әһәмияткә ия булган Хәзрәт Имам мемориаль комплексы бар. Ул берничә гыйбадәтханәдән тора. Алар барысы да төрле вакытта төзелгән, ләкин хәзердә бик табигый күренә. Әлеге комплекс Иске Гахет яки Ветхий Заветны гарәп теленә тәрҗемә иткән, Ташкент халкын дингә өндәгән вәгазьчеләрнең берсе, легендар галим Әбу Бәкр Мөхәммәд Кафал Әш-Шаши, ягъни Имам хәзрәткә багышланган. Риваятлар буенча лингвист 72 телдә сөйләшкән икән. Мәчеткә кергәндә игътибар 54 метр биеклектәге 2 манарага төшә. Алар 2007 елда 28 көн эчендә төзелгән. Мәчет үзе дә 2 ай эчендә сафка бастырыла. Гыйбадәтханәнең ишек алды традицион ислам архитектурасы үрнәге айван итеп эшләнгән. Эчке фасадның периметры буйлап нәфис сандал агачыннан ясалган 8 кырлы 20 багана урнаштырылган. Аларның бияклеге 9 метрга җитә һәм шәрык өслубы буенча уеп ясалган бизәкләр белән эшләнгән. Моннан тыш мәчетнең ишекләре дә челтәрләп бизәлгән. Үзбәк осталарының маһирлыгын билгеләп үтәргә кирәк. Чөнки бүгенге әсәрләре үткән буын осталары иҗат иткән гүзәл иҗатыннан бер дә калышмый. Архитектура традицияләре, нәфислек, төсләр төрлелеге әлеге комплексларны бизәүдә алар тарафыннан төгәл үтәлә. Шуңа күрә яңа төзелгән биналарны йөзләрчә ел элек төзелгән биналардан аеру мөмкин түгел. Ишек алды диварына намаз вакытын искәртеп торучы җәдвәл эленгән. Мәчет П хәрефе формасын хәтерләтә. Төп залның озынлыгы 77 метр,
киңлеге михраб белән бергә 24 метр. Бинаның ян яктагы канатлар озынлыгы 35, киңлеге 25 метр. Айван мәйданнары белән бергә исәпләсәң, биредә бер юлы 5000-нән артык кеше гыйбадәт кыла ала. Мәчет интерьерында зиннәтле михраб белән затлы минбәр аерылып тора. Түшәмнәре аерым сыкланы уята. Аны бик озаклап күзәтеп йөрергә мөмкин. Түбәдә 14 зур һәм 48 кечкенә люстра урнашкан. Ике катлы гөмбәзнең эчке өлеше уникаль орнамент рәсем сәнгате техникасы яки кундаль стилендә бизәлгән. Түгәрәк буйлап 14 тәрәзә куелган. Шул рәвешле бина эче озак вакыт яктылыкка күмелеп тора. Төп люстра эллипс сыман сузылган форма эчендәге гөмбәздә урнаштырылган. Әмма декоратив бизәлеш һәр вакыт кабатланмас. Айрым алганда әвәләп ясалган бизәкләр төрле барельефлар кулланылган. Диварлар эмаль, төсле кафель һәм мәрмәр белән матурланган. Диварлардагы китап киштәләрендә мөселман дини әдәбияты урын алган. Имам Хәзрәт комплексы төрле чырларның архитектура һәйкәле, тарихка сакчыл мөнәсәбәт үрнәге. Бу Ташкент һәм республиканың дини тормышы үзәге. Әлеге комплекс Үзбәкстан мәдәниятен аңларга һәм ил тарихы белән танышырга мөмкинлек бирә. Кунакханәбезгә рәхим итегез. Студиябездә мөхтәрәм шәхсебез Һади Такташ исемендәге әдәби премия лауреаты, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы, Татарстан атказанган сәнгать эшлеклесе. Абдулла Тукай премиясенә быелгы кандидатларның берсе Наил Касымов. Хәерле көн исәнмесез. Наил әфәнде, быелгы премияга сез нинди әсәр белән тәкъдим ителәсез? Мин инде шигырьләр китабы куймадым. Мин җырлар китабы куйдым. Чөнки мин халыкка җырларым белән билгеле. Үз вакытында Гөлшат апа Зайнашева җырлар китабын куйган иде, 50 җыр исемле китабын Тукай премиясенә, һәм ул Тукай премиясенә лаек булды. Менә шуңа күрә дә мин инде таралмыйча шул үзем кайсы яктан халкыма хезмәт итә алдым күбрәк, шул китабымны куйдым. Беренче карашка бу бик җиңел кебек, менә җыр язган да бик әйбәт, штамповый итеп кенә тора шикелле, берсе артыннан берсен яза гына кебек. Ләкин минем уйламча, менә җыр язу ул күбрәк тә катлаулырак түгел микән әле шигырьнең үзенә караганда да, чөнки анда бит ниндидер мәгънә булырга тиеш һәм тәрбияви функциясе бар бит әле, аның вазифасы бар. Шулай. Җыр жанры ул бик кырыс жанр. Үзеңнең җырыңны кешегә җырлата да алмыйсың, тыңлата да алмыйсың. Китапны инде язып полкага куярга була. Ә җырны җырланмаган җыр ул инде җыр була алмый беркайчан да була алмый. Шуңа күрә җыр язу ул җиңел түгел, ул алтын урталыкны таләп итә шигърияттә. Аны катлауландырсаң да ул барып җитми халыкка, аңламый аны халык. Гадиләштерсәң дә, аны гадиләштерергә дә ярамый, ул инде бер көнлек җырга әйләнә. Примитив килеп чыга. Менә шул алтын урталыкны саклаганда гына, бер үк дәрәҗәдә хис һәм моң салган, фикер салганда гына, мәгънә салганда гына, хис һәм мәгънә монда булырга тигез пропорцияда. Менә шуңа күрә дә ул катлаулы жанр. Шул вакытта гына чын җыр килеп чыга һәм ул озын гомерле була. Мин шулай әйтер идем. Аннан соң өстәп менә үзем үскән вакытны искә төшердегез әле минем. Без үскәндә керосин лампасы астында үстек. Һәм бер нинди информацион ниләр юк иде безгә. Телевизорда юк иде. Радио бердән-бер радио. Шул радио төбеннән без китмидер инде. Анда концерт инде. Менә шул концертларны тыңлап, бөтен гаилә белән ул үзенә күрә радио зур дөньяга бер тәрәз шикелле инде, авылда.
Біз андай жырлар, эстрада тәрбиесі алған кіші түгел. Һәм менә шул моң, шул жыр минга сіңді. Ул мотор жырлар тыңлағанда бір бәйрәм шекілді буладыр. Көңіл көтәреләдір. Біз аны жырлап жүрейдірейік. Менә шул сіңіп қалғандыр деп білем енді. Чөнки біздің татар халқы ул қайда ғана яшәсә дә, тілін ұнытқан шырақта да жырын ұнытмай, ул моңын ұнытмай. Жырның әһәмияте шунда, ул безнең милләтне берләштерүче цемент шикелле. Ул безне берләштереп, шул чәчелеп, таралып яшәгән халыкны бер дәүләт итеп яшәтә, бер рухи бердәмлек килеп чыга. Һәм жырның роле телне саклауда мин бик зур дип саныйм. Шуңа күрә дә мин бөтен яктан карап, бу жырга махсус килеп кирдем. Әлбәттә, минем шигырьләр китабымда бар. Мин аларны да куя аладырым. Ләкин монда жыр минем карашка өстенлек итә. Менә иң популяр жырларыгызны санап үтик әле. Су буенда ушак яна, бу инде гимн кебек. Тагын кайсылары бар әле? Ну, халыкта су буенда ушак кана, менә туйлар инде, туй күлмәксез узмый. Туй күлмәгә җырлар. Минем иң беренче язылган җырларның берсе Ак ялыклы әнием. Ак ялыклы әнием, Искәндәр бик таһир җырлый. Аннан соң менә хәзер җырлады Сәйдә Мөхәммәтҗанова инде аңга инде шулай ук 30-40 ел кайтуыңны сагынырмын. Кайчан гына очрашырбыз. Соңлама. Яфрагы бәзләр җитте күзләр. Авылым тавышлары. Алар күп инде. Әйбиләрем, айбылгарым, менә шундый. Һәрбер җыр хитка әйләнгән җыр. Менә аны язганда ук шуны уйлап язып булмый торгандыр аны, әйме? Юк, ул. Менә бу җыр хит булачак дип. Ниндидер бер иҗади ние бардыр аны? Хавзияте. Уйлап язып булмый. Ул күңел халәте, менә үзең язган теманы, үзең әйтергә теләгән сүзне яратудан да килә торгандыр инде ул. Һәм шуны әйтми калдырып та булмый. Менә шуны мин бит аны бу бисе минем шигырьләрнең алар шигырь булып язылганнар. Махсус язылган, җыр итеп язылганнар аларның сигрәк инде. Мин менә шулай килеп чыкты. Жыр минем шигъри әйтелешем моңга ята торган булып чыкты. Күп шагыйрьләрнең аларның музыкаль агымга шигъри агым кушыла алмый, тәңгәл килә алмый. Менә аларның шуңа күрә дә килеп чыкмыйдыр дип уйлыйм мин кайсы вакытны. Менә минем шигъри әйтелеш ул шулай музыкага тәңгәл килеп чыга. Ул әле менә ни өчен әйтәм? Чөнки минем бала чакта язган 10нчы класста, 9нчы класста язган шигырымны югалткан идем мин. Югалттым ни өчен? Чөнки мәхәббәт темасына багышланган ул вакытта балалар газетына җибәреп булмый. 9нчы класста язылган "Кул яулыгын" дигән җыр. Һәм бик тә гаҗәпләндем. Кул яулыгына Резида Хыярова Аминаны таптым шырмадан, югалган инде ул. Ну килеп чыкты инде. Карадым да, мәйтәм. Бу бит начар түгел бит. Бу бит җыр. Күп 9нчы класс баласы яза инде булай дип. Күпме еллар инде үтелсә дә, гомер кырын синсез кичсәм дә, аерылганда биргән кул яулыгың йөрәк янымдагы кисәм дә. Бу шигырь. Аны Зөфәр Хәйретдинов батыр. Зөфәр Хәйретдинов җырлады инде. Чөнки нәрсәдән килеп чыга? Менә мин моны җибәрә алмадым. Ул шунда калдык, югалды дип йөридер менә килеп чыкты ул. Бер шырмада теге подшивкалар актарганда. Минем бар иде шундый теләгем, кызлар бирәләр открытка. Бәйрәмнәрдә 23 февральдә, яңа елда инде открытка бирәләр язып инде. Мәйдә нишләп открытка бирәләр икән? Бу открытка мәйтәм нәрсә инде җуала бит инде. Кул яулыгы чыгып бирсәләр икән дигән теләктән туды ул. Мәйтәм саклар идем мин моны кул яулыгы чыгып бирсә. Ну бирүче ул вакытта булмады. Кул яулыгы җыры чыккач бирүчеләр булды. Менә һәр нәрсәнең үзенең хикмәте бар бит. Наил абый, бик зур рәхмәт сезгә. Без уңышлар телибез. Һичшиксез бу премия сезгә насыйп булсын. Хөрмәтле кунагыбыз белән саубуллашабыз һәм тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Хәтирә апа Салихова турында видеозма карарбыз. Ул 100 яшен тутыра Аллаһ бирсә җәй айларында һәм аэростатчы буларак Бөек Ватан сугышында катнашкан, үз кулына корал тотып, ватаныбызны ятлаган ханымнарның берсе. Хәтирә Фәләхетдин кызы Салихова.
1923 елның 15 июнендә Күкмара районының Өлгә авылында туа. Хәтирә апага бик иртә олылар сафына басырга, тормыш арбасына җигелергә туры килә. 7нче сыйныфны тәмамлагач, Хәтирә апаны урман кисергә җибәрәләр. Урманны кисе алмыйбыз, агач төбендә кисәбез дә, җигерәбез. Безгә бер зур гына абзый килде дә, яннары булай итеп урман кисмиләр. Төбендә генә торасы дип әйтеп, шулай итеп өйрәтте. Оннан кайткач, бабасы белән бергә тәтешкә окоп казырга китә. 2 ай ярым окоп казыйлар. Оннан кайткач, хәрби комиссариатка чакырып, Хәтирәне сугышка алып китәләр. Военкоматта кемнең дә сугышка барасы килсен. Күзләрне майладык, сыер майлары белән глаза болит, живот болит дип әйтәбез. Үзебез кичкенә генә ди, бер врач карады да ди, лыгына ни булай итеп иякләрне куйды да, все, здоров дип әйтте дә, завтра крошка, ложка и сухари и сагат 8-гә военкоматка дип әйттеләр ди. Бомба шартлаган тавышларны ишеткәч, без өйгә кайта алмарбыздыр дип уйлыйдык. Әлеге ишеткеч фикерне шунда гына аңлап алдык дип сөйли Хәтирә апа. Шуннан аларның частен ак киемнәргә киендереп Ленинград өлкәсенә алып китәләр. Татарстаннан 24 татар кызы алына. Аларны да барып җиткәч 2 төркемгә аералар. 12 кыз аэростат частендә хезмәт итә. Сугыш 9 майда сугыш бетте дип безгә әйттеләр ди. Шыгасы түгел, уйнагыз, көлегез, җырлагыз, бигез, но шәһәргә шыгасы түгел дип әйттеләр. Сугыштан авылына әйләнеп кайткач, Хәтирә апа почтага эшкә урнаша. Кичке уенда Хәтирә апа үзенең тормыш иптәше Мөбарәкҗан абый белән таныша. Алар бергә 68 ел яшиләр. 2 кыз үстерәләр. Хәзерге көндә 2 оныгы, 5 оныкчыгы бар. Тормыш бик яхшы. Эш бөтен. Ашаулар бик әйбәт. Еллар тыныч булсын, бүтән сүз юк. Еллар тыныч булсын. Игеннәр булсын. Еллар тыныч булсын. Без күргәнне күрмәсеннәр. Без яшьлекне рахат күрмәдек. Ашык ялангачлык белән үткәрдек яшьлекне. Июнь айында Хәтирә апа 100 яшен тутырачак. Бер гасыр эчендә ниләр генә күрелмәгәндә, ниләр генә баштан узмаган. Ә безнең героебызның күңелендә сугыш хатирәләре иң җанлы истәлек булып саклана. Хәтирә апаны герой дип әйтүебез очраклы түгел. Сюжет герое мәгънәсеннән тыш ул. Ул чын каһарман. Ил азатлыгы өчен көрәш кырында йөргән ханым бит ул. Россиядә иң уңган IT белгечләрне укыта һәм җыя торган беренче шәһәр. Биредә светофорлар юк, ә такси шоферсыз йөри. Мәктәптә укучы балалар тәнәфестә йоклап, ял итеп тә ала. Казанның иярчен шәһәре булган Иннополиста бар нәрсәдә үзгә. Биналар футуристик корабларны хәтерләтә, шәһәр халкы проблемаларын мэрия хезмәткәрләре белән бергә мессенджерда хәл итә. Таш корылмалар арасындагы ялгыз паркларны Зөя елгасы һәм калкулыклардан гыйбарәт манзара алыштыра. Иннополис шәһәрендә мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләренең методистлары һәм җитәкчеләре өчен республика семинары үткәрелде. Очень приятно сегодня находиться в Республике Татарстан. Мин Татарстанда булуыма бик шатмын. Без бүген мәктәпкәчә белем бирүнең алдагы төбәгендә һәм бик мөһим документны карыйбыз. Ул педагогик практиканы мәктәпкәчә белем бирүнең федераль белем бирү программасын кертү мәсьәләсе. Бу республика күләмендәге семинар. Татарстан Республикасы Мәгариф министрлыгы тарафыннан оештырылган. Бар да төбәктә мондый чараларны оештыра алмыйлар. Барыбыз өчен дә 1 сентябрьдән бик җаваплы чор башланачак. Барлык мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләрендә федераль белем бирү программалары гамәлгә ашырылачак.
Семинар проходит в школе Иннополис, но семинар... Бүген бездә Иннополис мәктәбендә мәктәпкәчә белем бирүнең федераль программасы буенча семинар үтә. Без мәктәп һәм балалар бакчасы эшебезнең бер оешма булып бергәләп эшлибез. В нашей школе довольно-таки очень современный. Безнең мәктәп заманча, ул 2019 елда дизайнер проекты буенча төзелгән. Мәктәбебез бик якты һәм матур, уңайлы. Бездә робототехника фәнен өстәмә дәрес итеп укыталар. Балалар роботлар ясыйлар. Спорт ягыннан да бик актив мәктәп. Шулай ук әдәби кунакханәбез, компьютер сыйныфлары да бар. Кәрим Тинчурин театры соңгы көннәрдә тамашачыларны төрледән-төрле премьералар белән сөендереп тора. Чиратта тагын бер премьера һәм шул уңайдан студиябызга кунак чакырдык. Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрының әйдәп баручы актерларының берсе Татарстанның халык артисты Резеда Төхфәтуллина студиябызда. Хәерле көн исәнмез. Исәнмесез. Инде халыкта түземсезлек белән көтә. Әйттек бит инде премьералар була дидек. Чиратта нинди премьера көтелә? Яратам бітті кетті деп атала бұл. Лейсен Әминова әзәрәйме? Бұл яш драматургыбыз болса керек. Ақтанышта яшап ятушы педагог ханым. Менә шулай біздің Зөфәр Харисов деген артистыбыз оқып шыққан да шушы әсәрні. Үліп бітіп театрға бик матур болашақ дейіп, менә шуны мәшкіл бір ай бойына менә репетиция ясап, спектакль ойнарға жеңіп ятабыз премьераға. Бик матур, тілі матур. Біздің бұғын турында инде халық шул хәтта юксынған, халық сағынған, чөнки бит әле яшьләр генә калмады. Бит әле бу дөньяда әле бит олы буында, урта буында бар менә мәхәббәт турында. Менә шушындый бик зирәк бабайның яшьләргә акыл өйрәтү турында. Миңа калса ул шул хәтле матур булачак, Алла бирсә, менә рәхәтләнеп уйныйбыз без анда. Миңа калса тамашачыларга ул бик ошар дип ышанып калабыз. Үзегезнең образ нәрсәдән гыйбарәт? Миңа инде һаман анда мен аны ут жандырып, бітінісінен қатырақ қышқырып, бітінісін астын үске кетіріп, түзіп, малайын рәтке кетіріп, үйлен алмаған малайын үйлендіріп, мәш келіп, менә шундай бір бик характерный роль ойнayacakмын. Субханалла, қызы екен. Мен қарап тұрам да театрның өзінің ижад күшлері, Зөфәр абай режиссер, менә драматург шиттен, Ильяс Камал мұнда музыка yazған. Художниклар өзі біздікі. Демек, бұл аңланып ішләне тұрған іш. Бір-біріңді бетен ярты сөзден ішлейсің білген кіші білен. Шолай бұл шағып етейінді? Келгіп шақырып, бұл нәрсе ойнай, бұл нәрсе ішлей ала екен деген мәғына ятнаймында барсы да өзі біздікі. Бигерәкті Зөфәр абайыбыз өзі біздікі. Чөнки енді ол әр бір артистіні біле, енді йыллар өткен. Шуңа көрә әр бір роліні ол біліп, кімге нәрсе бересін, нешік әйтесін аңлап, ол аны ішеттенді. Шынан да біздің анда бик күркәм артистлар ойнayacak. Кімдер инде алар? Лилия һәм Ринат Шәмси, безнең Мәхмүтовлар, Рамил һәм Сәкинә Минхановлар, Рүция Галлямова, Зөләйха Хакимҗанова, матур яшьләр без анда Салават Хабибуллин да бар. Ул минем улым булачак, мәктәп директоры, толы булмаган 4 класс. Булат Зиннәтуллин. Алар безнең яшьләребез. Менә шулай иттереп без бик ышанып калабыз инде. Шәп булар дип. Әлбәттә инде теге алдан ук ачып кую дөрес булмас, ләкин шулай да әсәрнең фабуласын гына менә кыскача сюжетын гына 2 сүз белән. Нәрсә кемгә нәрсә эшли? Кемгә нәрсә эшли? Яратам. Бетте кетті. Бетте кетті, менә шуны эшли. Ну, исеме бик әйбәт. Бик кызык, халыкны җәлеп итә торган әйбәт, исеме дә туры килсен дип ышанабыз инде. Чөнки без үзебез дә хыялланып йөрибез. Әлбәттә, тамашачыга шасын инде. Шар дип уйлыйбыз. Әмма яңа спектакльләр бик күп куела. Сез дә әлеге спектакльләрдә уйныйсызмы? Менә шунда әйтәсем килә, без әлбәттә инде бик сирәк уйныйбыз. Мен хәзер күбрәк яшьләр белән безнең әсәрләр куела. Бу инде чыннан да безнең урта һәм олы буын өчен куелды. Шуңа күрә бөтенесендә уйныйм дип бик мактанып утыра алмыйм. Менә монда роль бирү минем өчен инде бер вакыйга булды инде бу сезонда. Шуны матур иттереп уйнап җавап куйсак, быел 2нче елларга минем ролем бар дип ышанам инде. Бәлки яшь режиссерларыбыз да күрер минем ничек уйнаганны, бәлки шуннан соң ала башарлар. Рольләр ай сайын чыгарам, бөтен спектакльдә уйныйм дип мактана алмыйм әлбәттә.
Ярар булыр әле, иншалла, аның каравы теге җырчыларда шундай бар, голос отдохнул, тавышы ял иткән дигән шикелле, шуның кебек иҗади потенциалыгыз, эчке резервларыгыз нитә торыр, әзерләнә, була торыр, мобильләшә торыр. Резидә, без әле сезне социаль челтәрләрдә бик актив ханым икәнлеген беләбез. Сез бөтен җирдән видеорепортаж ясап куясыз. Иренмәскә кирәк бит. Әйе, менә бу эш белән аны алып барырга читен түгелме, әллә сезнең махсус кешегез бармы? Хәзер бик актуаль артистларның администраторлары, алар өчен төшереп йөри һәм контент ясый. Сезнең дә шулай мәле ул? Бик кызык. Тамашачыларыбыз әлеге сорауга җавапны сез безнең QR-кодлар аша кереп, социаль челтәрләребезгә язылып ишетә аласыз. Шуңа языгыз. Яраткан җырчыбыз, артистыбыз Резидә Төхфәтуллина белән саубуллашабыз. Уңышлар юлдаш булсын. Рәхмәт. Исән сау булыгыз. Проблемаларны уеннар ярдәмендә чишеп буламы? Психологтан Зәлия Галиева белеште. Хезмәтеннән үзе дә ям табам, кешеләргә дә өләшә. Мамадыш районы Түбән-Яки авылында яшәүче чигү эшләренә хирыс Мөршидә Кәримова белән танышырбыз. Тапшырыгызны күренекле көрәш остасы тренер Фәрит Абимадияровның шигыре белән төгәллисебез килә. Туган якка киек казлар кайта, энә җиптәй рәткә тезелеп. Зәңгәр күктә алар каңгылдаша, янган йөрәгемне өздереп. Нинди хәбәр казлар китердегез, нинди илләр аша уздыгыз, шатлыклымы биргән хәбәрегез, хәерлеме әйткән сүзегез. Тыныч кына булсын илем күге, таңлар атсын көндә сызылып. Калганына дуслар түзеп булыр, китмәсен тик дөнья бузылып. Әлеге матур шигырь белән тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Исән сау булыгыз.